Эфирда Яшел Үзән телекомпаниясы һәм Кабат мин Радик Таулин сезгә исәнмесез дип эндәшәм. Атна дәвамында шәһәр һәм районда күпне вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Яшел Үзәндә илнең иң күңелгә үтеп керерлек бәйрәме җиңү көнен зурлап билгеләп үттеләр. Авангард мәйданында тантаналы парад, шатлык күз яшьләре, бөек ватан сугышы геройларын искә алу һәм бүген илне саклаучыларны хөрмәтләү. Парадтан соң меңләгән шәһәр кешесе флаглар һәм чәчәкләр тотып шәһәр үзәгендәге мәңгелек ут янына юнәлә. Ленин урамы гадәттәгечә меңләгән шәһәр халкын бер теләктә берләштереп хәтернең тере елгасына әйләнә. Белгәнебезчә, Яшел Үзәндә Полукамышки уникаль тарихи квартал масштаблы торгызу эшләре дәвам итә. Борынгы йортлар инвесторлар ярдәмендә икенче тормыш ала, ә территория купшылана, матур парка охшый бара. Тарихны ничек сакларга һәм ни өчен нәкъ менә хәзер әлеге кварталның киләчәге өчен халыкның тавыш бирү бик мөһим. Җавабы безнең сюжетта. Есть экспонаты чертежные, сейчас уже не применяется, к сожалению, раньше. Сейчас используют арифметические линейки. Довоенные 40-го года, за год до войны. Борынгы үлчәү приборлары, шәһәрнең архив карталары һәм винтаж фотосурәтләр. Күз алдына китерү авыр тоелса да, бу музей архитекторлар һәм рәссамнар эшенә багышланган. Ул шәһәрнең тарихи Полукамышки кварталы йортында урнашкан. Какие-то следы старых перестроек. Менә иске үзгәртеп коруларның эзләре. Полукамышки янган чорда булган. Без моны яшереп калдырмадык. Элеккечә сакладык. Менә бу иске агач, янгын эзләре белән. Эшмәкәр Илгиз Җамалетдинов Кызыл Тыкрыктагы 13-нче йортны сатып ала. 8 ай эчендә ул бинаны сакчыл рәвештә торгызды. Реставрациянең барлык кагыйдәләрендә төгәл үти. Каждый элемент, каждый Һәр этап. элемент, һәр этап. Шундый ук бүрәнәләрдән кулдан юнылган тәрзәләр билгеле бер формада. Агач конструкцияләр өстәмә өлеш өчен билгеле материаллардан булырга тиеш. Бу тарихи объектларга куелган таләпләр. Барлыгы шәхси инвесторлар кварталның 15 тарихи бинасын сатып алган. Аларның һәрберсендә үзенчәлекле иҗтимагый урыннар барлыкка киләчәк. Федераль программа ярдәмендә якын-тирә территориядә төзекләндерелә. В этом году мы уже начнем здесь озеленение. Быел без яшелләндерүне башлыйбыз. Бөтен территория яшелләндереләчәк. Бу җимеш агачлары, ылыслы агачлар бик матур булачак. Куаклар, үлән, газон. Шулай ук безнең кече архитектура формалары куелачак. Таганнар, фонтан да булачак. Калган 6 йорт урнашкан территориядә төзекләндереләчәк. Эшләр этаплап бара. Кайбер урыннарда әле төзелеш шүпчәре ята. Аны якын арада чыгарырга вәгъдә итәләр. Вакытлы уңайсызлыклар шәһәр халкын куркытмый. Кешеләр тарихи районның яңа шәһәр үзәгенә әверелүенә ихлас шат. Бу тарих сакларга кирәк. Биредә хөрмәткә лаек кешеләр яшәгән. Моны киләчәк буыннарга тапшырырга кирәк. Миңа барысы да бик ошый. Был бы замечательно фонтанчик сюда. Биредә фонтан ясасалар әйбәт булыр иде. Балалар өчен нәрсәдер уен майданчыгы ясарга кирәк. Говорят, даже еще фонтан будет. Монда уйланылган. Фонтан булачак дип әйтәләр, нәрсәләрдер утырталар, шуңа күрә мин өметләнәм. Әмма кимчелекләрне төзәтергә кирәк. Районны яңартуда Яшел Үзәнләрнең тырышлыгы да зур. Полукамышканы, кече шәһәрләр һәм тарихи җирлекләрне үстерү бөтен Россия бәйгесендә яклап, шәһәр халкы күпләп тавыш бирә. Һәркем 12 июньгә кадәр сайтта яки дәүләт хезмәтләре порталында үз фикерен белдерә ала. Әлфия Мөхәммәтшина, Татьяна Каварина, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Куркынычсыз тәгәрмәш 2026 быел бәйге 26-нчы тапкыр уза. Чарада 12 шәһәр һәм 9 район мәктәпләреннән укучылар үзләренең осталыкларын һәм белемнәрен күрсәтә. Яшь инспекторлар юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәм дусты велосипедның техник өлешен яхшы белергә, беренче ярдәм күрсәтә алырга тиеш. Белгечләр белән безнең төшерү төркемендә катнашты. Вы наше будущее, вы наши помощники. Куркынычсыз тәгәрмәш бәйгесенең яшь инспекторларына имтиханнарны уңышлы тапшыруларын теләделәр. Оештыручылар алар сынатмаячагына ышана. Чөнки балалар иҗат үзәгенә Яшел Үзән районының 21 мәктәбеннән юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшы белүчеләр җыелган иде. Когда переходить дорогу, я слезаю с велосипеда. Юлны чыкканда мин велосипедтан төшәм, лицей территориясендә дә. Когда горит красный свет на светофоре, я останавливаюсь
Sветофорның кызыл яктысы янганда мин яшел ут кабынсын өчен төймәгә басам һәм шул вакытта гына юл аша чыгам. Куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесе 26-нчы тапкыр үткәрелә. Үзләренең осталыкларын һәм белемнәрен күрсәтергә теләгән 9 яшьтән алып 11 яшькә кадәрге малайларга һәм кызларга берничә этап үтәсе. Юл хәрәкәте кагыйдәләре, велосипедны урнаштыру, беренче ярдәм күрсәтә белү. Конкуренция. Балалар арасында конкуренция көчле, чөнки яхшы әзерләнеп киләләр. Теоретик биремнәрдән һәм иҗади бәйгедән соң Авангард спорт комплексы мәйданчыгында практик өлеш. Иң җаваплы һәм катлаулы участок чын юл билгеләре булган автошәһәрчек. Балаларга барлык кагыйдәләрне үтәп велосипедта йөрергә кирәк. Кайвакыт елан авырлыклар өсти, хәтта велосипед үзе дә. Управлять тяжело, он сам по себе тяжелый. Идарә итү авыр, үзеннән үзе шулай. Кайвакыт педальләрне кызлар да әйләндерә алмый. Я не устал. Мин арымадым, ләкин трассаны зур булмаган кыенлыклар белән үттем. Рияз Зайнетдинов ярышларда беренче ел гына катнашмый, быел бик яхшы әзерләндем. Трассада җиңел булмады, шулай да күңелле ди. Для меня самый трудный был это... Минем өчен иң авыры 8-ле булды, чөнки анда велосипедны контрольдә тотарга кирәк, һәм ул даими рәвештә бу әйберләр өстенә менеп китә. Шараның максаты балалар травматизмын кисәтү, иң мөһиме балаларның гомерен саклап калу һәм юл хәрәкәтендә грамоталы катнашучы тәрбияләү. Монда булган бала бер кайчанда юл транспорт хәрәкәтенә эләкмәсен өчен. В преддверии школьных каникул госавтоинспекция обращается в особенности к родителям. Мәктәп каникуллары алдыннан дәүләт автоинспекциясе ата-аналарга мөрәҗәгать итә һәм балаларның кайда булуын белергә чакыра. Бигрәк тә төнлә балалар травматизмы арта. Анализлау беренче чиратта ата-аналар контроленең булмавын күрсәтә. Бәйге йомгаклары буенча беренче урынны беренче лицейның яшь инспекторлары яулады. Татар Тонае мәктәбе икенче урында, Әйшәлеләр өченче. Җиңүчеләр Яр-Чаллыда республика этабында район данын яклаячак. Айгөл Гатауллина, Рузия Дәүләтшина, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Матур традиция буенча Яшел Үзәндә җиңү көнне Зелендольская правда газетасы призына эстафета белән башланып китә. Бу зур спорт бәйрәменә инде 75 ел. Һәм ул һәр вакыт йөзләгән мәктәп укучыларын һәм студентларны берләштерә. Трассаның 20 еллык рекорды һәм кубок иясе турында тулырак алдагы видеозмада. Яшел Үзән районында фронтовиклар нибары икәү генә, бу Николай Левагин һәм Әхәт Латыйпов. Мәктәп укучылары һәм студентлар өчен эстафетага спорт чакыруы гына түгел, ә намус эше һәм тынычлыкны саклап калган геройларга тирән хөрмәт белдерү мөмкинлеге. Я посвящаю этот забег. Мин бу йөгерүне Бөек Ватан сугышында катнашучыларга багышлыйм, ватан өчен гомерен биргәннәргә. Әлеге ярышлар уку елында иң мөһим һәм көтелгәннәрнең берсе биредә спорт патриотлык белән тыгыз бәйләнгән. Сегодня у нас принимает участие. Бүген бездә 10 гомуми белем бирү учреждениесе, 3 урта уку йорты катнаша. Әзерлек штат режимында барды, мәктәп гадәттәгечә әзерлек белән шөгыльләнә. 4нче мәктәптә җиңел атлетика бүлеге гамәлгә ашырыла. Дистанциягә беренче булып 6нчы, 7нче, 8нче сыйныф укучылары чыкты. Яшь җиңел атлетларга җиңү мәйданыннан алып Быжрага кадәр һәм кирегә 10 этапны узарга кирәк иде. Мы рады, что мы победили. Без җиңүебезгә шат, бик нык тырыштык. Бу старт Совет халкының батырлыгын искә төшерү генә түгел, ә бәлки шәһәрнең зур тарихының бер өлеше. Чөнки эстафета 75нче тапкыр уза. 75 лет назад зеленодольские журналисты стали инициаторами. 75 ел элек Яшел Үзән журналистлары беренче җиңел атлетика эстафетасын тәкъдим итә. Ул вакытта ул бераз башкача форматта уза. Йөгерүчеләргә генә түгел, велосипедчыларга һәм хәтта мотоцикллардагы егетләргә дә. Әмма еллар узды, формат үзгәрде, ул җиңел атлетикага әйләнде. Ләкин безнең барлык катнашучыларның команда рухы үзгәрешсез кала. Стартка икенче булып югары сыйныф укучылары һәм студентлар чыкты. Нәкъ менә шундагы узышта күчмә кубок өчен төп көрәш башлана. Минем өчен йөгереп килү генә түгел, ә иң мөһиме мәктәп намусын яклау. Бу урынга ничек лаеклы икәнебезне күрсәтергә теләдем. Минем бабам Бөек Ватан сугышында катнашкан, бөтен гомерен спортка багышлаган һәм менә бу спортка мәхәббәт миңа да күчте.
Барлык командаларда яхшы чыгыш ясый. Быел Зеленодольская правда күчмә кубогына ия булган абсолют чемпионнар 3-нче гимназия җыелма командасы. Алар трассаның 20 еллык рекордын куйдылар. Анна нибары 7 минут 20 секунд эчендә йөгереп үттеләр. Финишта һәр спортчы медаль һәм татлы бүләк Яшел Үзән икмәк заводыннан торт алды. Айгөл Гетауллина, Татьяна Ковалина, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Жилден дә тизрәк Чайковский урамындагы янгын сүндерү части коршында яшь велосипед спортын яратучылар өчен яңа уңайлы зал ачылды. Шөгыльләнү өчен заманча шартлар, ел әйләнәсе күнегүләр ясау өчен бар мөмкинлекләр тудырылган биредә. Яшел Үзән чемпионнарына һәм яңа гына триалист булып шөгыльләнә башлаучыларга иң яхшы бүләк. Халык сынамышларына күз салык. 14 майда көн бузыла икән, кыш салкын булыр дип фаразлана. 16сында шомыр чәчәге күп булса, җәй яңгырлы килер. 17 майда чыпчыклар төркемләп очса, көчле җил булыр дип көтелә. Хәзер синоптиклар мәгълүматы. Бүгінгі тапшырыбыз тамам, хөрмәтле тамашачыларыбыз, The Pravda Тару сайтындагы кызыклы һәм файдалы хәбәрләр белән танышып барга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саулашабыз.